Дәлей кишләрне әйдәгезәле бергәләшеп күтәренке кәйф белән дәвам итик. Һәм инде мин сәхнәгә үзем янына иҗатташ дустымны, ягъни инде килендәшемне чакырасым килә. Рәхим итеп тыңлагыз һәм каршы алыгыз Алинә Сафиуллина. Хәерле кич дуслар. Nasip yarın diye de ölüşüne eylene ol bu dünyada en kadirli kişine. Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı şul buladır kadın kızının bәхетле yazmışı. Nasip yarın balaların ömrümünün ağışı şul buladır kadın kızının bәхетле yazmışı. Min yaratkan yar üstürgen rahmetim kaynanama. Тигез тату яшәү рәхәт үч көнлек дөньяда. Насип ярын балаларын гомеренең агышы шул буладыр хатын кызының бәхетле язмышы. Насип ярын балаларын гомеренең агышы шул буладыр хатын кызының бәхетле язмышы. Биргәненә мең шөкер дим канәгать язмышына. Итүрләре нурга тула алар тавышына. Насип ярын балаларын гомеренең агышы шул буладыр хатын кызының бәхетле язмышы. Насип ярын балаларын гомеренең агышы шул буладыр хатын кызының бәхетле язмышы. Шул буладыр хатын кызының бәхетле язмышы. Бәхетле язмышы. Бәхетле язмышы. Алинә Сафиуллина. Эльвира Хамматова, дуслар. Иҗатташ.